Шәмсия Җиһангирова. Ул бит минем алтын сәгать. 4-нче бүлек. Шулай көн үтте. Кич якынлашты. Ә мин кыл өстендә, көндезгедән дә битәррәк курку хисе була. Әгәр я әти, я әни теге сәгатьне тавык оясыннан табып алса, ни дип җавап бирергә? Юк, әти әни түгел, бөтенләй башка берәү тапса, бирмәсә, бирсә нишләргә? Баш тулы сорау. Җаваплары юк. Мин бит әле ул сәгатьне яхшылап карап та өлгермәдем. Яшергән урынымнан алмакчы булып, ишек алдыннан әллә ничә әйләнеп кирдем инде. Җай чыкмый гына бит. Шулай да ничек итсәм иттем, әти иштән кайтканчы сәгатемне тавык оясыннан алдым. Тукай әйтмешли, яхшы хуш, батты кояш, йокларга яттык кич белән. Мин әнидән урынны үй алдына җәйдердем. Алай-былай су анасы, дөресрәге алтын сәгать хуҗасы тәрәс шакыса, тиз генә сикереп торып, идән чыгып, шылырга җайлы була янәсе. Йоклап китә алмыйча җафаланам. Тирә-юнемдә беркем дә юклыгын беләм үзе. Тик барыбер шымландыра. Кемдер яшеренеп кенә күзәтеп торадыр кебек. Шуңа да сәгатьне юрган эчендә килешкенә карыйм. Бигрәк матур шул. Абау, соннары телләре яна икән бит моның. Юрган астында да сәгатьнең ничә икәнлеге бик яхшы күренә. 12 тула. 1, 3. Эштән соң изрәп йокыга киткәнмен. Тыныч йоклый алмадым. Әллә ниләр белән саташтым. Имеш мин сәгатьне тал ботагыннан түгел, басмадан тапканмын. Сәгать дигәнем бөтенләй сәгать түгел, алтын тарак икән. Әнә мине карак дип кычкыра су анасы куа. Капканы ачам дигәндә генә кемдер минем кулымнан тота, сәгатемне салдырмакчы була. Борылып карасам, сугыш турындагы киноларда күргән немец солдаты, кулында мылтык. Әллә нинди телдә миңа акырына, аңламасам да сүзнең сәгать турында икәнен чамалыйм имеш. Мин бит аны урламадым, таптым дип кычкырмакчы булам. Тавышым чыкмый. Улары да булмый, мылтык шартлый. Мин куркудан ох дип кычкырам. Һәм үз тавышымнан уянып, сикереп торып басам. Төш белән инне айыра алмыйча, йокаралаш дигәндәй, атма дип кычкырам. Беркем дә атмады балакаем, мин ялгыш табакны төшердем. Әни тавышы. Тавыш артыннан ук үзе дә килеп җитә. Начар төшкердеме ул каем? Уң ягыңа борылып ят та бисмиллаңны әйт. Йокла әле, йокла, иртә. Шешемнән сыйпый. Бик сирәкләгә торган наз, ягымлы тавыш. Изрәп кенә китәсе иде дә бит. Тик кая ул йокы? Качты. Кичә булган бөтен хәлләр кабат яңарды. Ник таптым инде мин ул сәгатьне? Нигә мин таптым? Икенче уй карыша. Ярый әле таптым диген. Сәгатен инде бит, сәгате. Сәгать каясың әле? Кобаланып урын җиремне капшыйм. Юк. Урынымнан тормыйча гына идәнгә карыйм. Идәндә дә юк. Әни тапкан дисәң? Ул тапсамы? Кая ул баштан сыйпау? Аягыңнан тартып торгызыр иде. Мин чыннан да аягымнан тарткандай сикереп торып, ярты гәүдәмне карават астына кертеп җибәрәм. Сәгатем шунда. Шиксез шатланып кулыма алам да урыныма чумам. Колагыма куям. Кулыма тагам. Бик таза билекле кешенеке булгандыр. Билезеге бик озын шул. Кулга тагып йөреп булмаячак. Ничек шәп булыр иде. Һич югы бер мәртәбә мәктәпкә тагып барып, малайлар алдында сәгатькә карасаң. Районга барып сәгать төзәтүчегә әйтсәң, хәзер кыскартып бирер иде дә бит. Үземә ярашлы итеп. Бир дә сиңа, 1000 сорау белән теңкәңә тиеп бетәчәк һәм алып калачак. Бер генә юл кала. Күп итеп эшләргә, күп итеп ашарга, беләк юан айтырга.
Бит барыбер кеше алдында сәгатьне тагып йөреп булмаячак. Ни өчен булмаячак? Мин бит аны урламадым, таптым. Шулай да. Әтие нигә әйтәсе булачак бит? Әйтеп кара, син аларга сәгать таптым дип. Ничек итсәләр итәчәкләр, барыбер хуҗасын табачаклар. Кешенекенә тимә. Мин сәгатьнең хуҗасы табылуын теләмим. Көн артыннан көн үтте. Сәгатемне бер урыннан икенчесенә яшерә, көз җитте. Кыш үтте. Шул арада мин бераз буйга да үскәндәй булдым. Үзем дип, миңа кушылмаган эшкә дә барып ябыша торгач, билекләремә дә ит кунгандай тоелды. Яшергән җирдән алып, сәгатемне вакыт киеп үлчәп карасам да, бәхеткә юл ерак иде әле.